Алга таба атлыйбыз һәм экраннар алдына Югары Терешка авылында гомер кичерүче Зыйнетдиновлар гаиләсе Рафаил Сабирович һәм Наилә Сабировнаны чакырып алабыз. Бүген 15 июнь көнне алар үзләренең 45 еллык сапфир туйларын каршылыйлар. Шул уңайдан кызлары Гөлнара, кияүләре Ришат, уллары Радик, киленнәре Венера, оныклары Гөлназ, Риналь, Айрат һәм Алмаз җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыгалар. Бу дөньяда безнең өчен иң хөрмәтле кешеләр, әтиебез һәм әниебез, берсе Карамалы авылында, икенчесе Югары Терешка авылында туып үссәләр дә, язмыш аларны барыбер очраштыра. Әлбәттә, инде аларның бер-берсенә карата сөю хисләре саф мәхәббәткә әверелә. 1977 елның матур җәй көнендә гаилә корып җибәрәләр. Алар олы хөрмәткә лаек булган, авылдашларының тирән ихтирамын казанган кешеләр бүгенге көндә. Хезмәт ветераннары, язмыш сукмагыннар менә инде 45 ел бергә атлаучы газиз әтиебез һәм әниебез. Безне, ике балаларын тәрбияләп үстерделәр. Һәр кайсыбызга тормышта үз юлыбызны табарга ярдәм иттеләр. Хәзер алар бала оныкларының уңышларына сөенеп, бәхетле, тыныч картлык көннәрен кичерәләр. 45 ел гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Үткәннәре матур, бүгенге көннәре бәхетле, яшәкләре өметле аларның. Бер тамчы суны икегә бүлешә белә торган зирәк акыллы, күз карашларыннан бер-беренең йөрәк авазын тоемлы алучы сизгер күңелле. Без балаларының шушы көндә дә иң зур таянышы булган, иң кадерле кешеләребезсез. Кадерле әтиебез һәм әниебез, яраткан бабабыз һәм әбиебез, сезнең шушы олы, шатлыклы бәйрәмегез, никахлашып, җанга җан терәшеп, бергә яши башлавыгызга 45 ел булуы уңаеннан котлыйбыз. Сез бер-берегезгә таяныш, тормышка гашыйк булып, авырлыкларга бирешмичә, аңлашып, пар күгәрченнәр кебек гөрләшеп, сөенеп яшәдегез. Алдагы гомер юлларыгыз да иң куеп, пар канатлар булып, тигезлектә, исәнлектә, саулыкта, бәхеттә һәм шатлыкта, якыннарыгызның игелеген күреп, Аллаһ Тәгалә яшәргә насип итсен. Безне яратып, назлап үстерүегез, һәр вакытта да безнең хакта кайгырып, борчылып яшәвегез өчен зур рәхмәт. Иң бәхетле парлар гына шулай сапфир туйны бәйрәм итәләр. Эз калдырып, халык күңелендә сыкланырлык гомер итәләр. 45 ел сизелми дә үткән, пар балдаклар кигән көннәрдән. Тик шулай да мәхәббәтнең көче сүрелмәгән сезнең йөзләрдән. Матур хатирәләр булып калган никах туе, бала үстерүләр, тормыш юлын парлап, җигелеп тартып, гомер йомгакларын сүтүләр. 45 ел аз гомер түгел, кылган эш, гамәлләр җитәрлек. Балалар да инде гаиләле, оныклар бар, исен китәрлек. Саулык, шатлык сезне ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сезне бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Рафаил абый һәм Наилә апа, дөрестән дә бала оныкларыгыз сезнең горур дәвамыгыз булып торалар. Алар шулай ук бәйрәмегезне бизәп, бүләккә җыр сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Гомер тантанагыз, сапфир туегыз котлы булсын. Canlar kuşıldı, beylendi şeşler şeşke. Barlı durmuş, üzü bitul, gül bakşadağı şeşike. Urta kuyla, urta histe, yaşı bildiğini küpeten. Elle Huday, iki bezge, bir canı buldum iken. Urta kuyla, urta histe, yaşı bildiğini küpeten. Elle Huday, iki bezge, bir canı buldum iken. Bulmasan yine bulmam, ortaktır bizim canlar. Uçraşırga, kavuşurga, canlar bir tartırganlar.
Xudoy ikimizge bir canı buldum iken. Kollarını salıp kulğa Yeteklesin bizde bəxit Kirteler koymuy yoluğa Ortak oyda, ortak histe Yaşımız indi kupeten Allah Xudoy ikimizge bir canı buldum iken. Allah Xudoy ikimizge bir canı buldum iken. Ortak oyda, ortak histe yaşımız indi kupeten Allah Xudoy ikimizge bir canı buldum iken. Allah Xudoy ikimizge bir canı buldum iken. Bir canı buldum iken.